Агымдагы елда районда 15 республика программасы буенча төзелеш эшләре алып барыла, аларның күбесендә эш тәмамлану этабында. 2 ноябрьдә район башлыгы Разиф Кәримов җитәкчелегендәге комиссия төзелеш эшләре барган объектларда булды. Шәһәребезнең Җиңү проспекты буенча юлны реконструкцияләү көз айларында башланган иде. Һава торышы уңай торганда юл салучылар көн озын эшләделәр. Биредә тротуар өслекләре, бордюрлар алыштырылды. Юл салу эшләре бу елда гына тәмамланмыйча, яз көнендә дәвам итәчәк. Президентimiz соңғы келген вақытта әлі тағы міне шушы проспект Победа дейбіз бетінде Җиңү проспектін түзіклендіру, юл түзіклендіру бойынша өзінің біздің обращениені қарап оңай хәл еткән еді. Аның эшли башладық. Ол да бик жайлы килеп чыгачак, Алла берсә, бик зор суммасы булса да, 2нче елга күчү юлы белән без аны тәмамларга тиеш булабыз. Шәһәрнең физкультура сәламәтләндерү комплексы янәшәсендә сафка бастырылган өсте ябык футбол манежы төзелеше дә комиссия игътибарында. Аның эчендә без үзебезнең министерствога, хөкүмәтебезгә бик зур рәхмәт итәбез. Шушында пилотный проект булса да зәйдән башладылар. Быел республикада 4 генә ул мондай манеж. Шуңа күрә бер 10-15 көн эчендә инде без аны ноябрь аенда тапшырабыз дип уйлыйбыз. Заманча футбол манежында төзелеш эшләре дә төгәлләнү алдында. Бинаның эчке эшләре тәмамланып, территориясендә вак-төяк эшләр башкарыла. Ясалма өслекле футбол кырыннан тыш биредә медицина кабинеты, юыну, киенү, шишенү бүлмәләре булдырылган. Шулай ук физик мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр өчен дә җиһазландырылган. Искәртеп узабыз, ул яз башында ил күләм проект нигезендә сынау проекты буларак старт алган иде. Калган эшләрне йомгаклап, бина ноябрь ахырында үз ишекләрен ачыр диде район башлыгы. Рейд барышында комиссия вәкилләре район өчен мөһим булган башка объектлар төзелеше белән таныштылар. Шушы көннәрдә йөк машиналары урап узу өчен заман автомобиль юлы ачылачак. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.